Odimlarini boshlaymiz esa biz studiyada Oyzat Shaymardanov ham bugun bizning programmada. Milliy o'quv yurti yozmishi, Ulqoyshan bo'lajak ham yangi loyihaning delegasi kim qo'lunda? Onda jurnalistlar da bo'lajak, pedagoglar da bo'lajak. Shoqirgan jirga bor, quvgan jirdan kit, otaqli totar oshlari yurti Yunus Ahmadjanov merasidan quloq qog'irmi? Yunus abi bo'lsa bunda sirozi yig'li bo'lar edi bunda xallarni ko'rsa. Bu fojiga. Yangi traktor xo'jalikdagi yorti kollektivni o'shtirar zamon jitdi. Texnologiyalarga ustunlikmi, jirga mahabbatmi? Biz bultur keng qo'llandik 12 lasaydinlarmi? Bizning ularga g'ana remontga 3 million ortiq o'sha ketdi. Iska uzdan yangi so'z yoki yig'iga munosabat o'zgara otna qodaqlarinda. 10 yildan so'ng isanmi qilaqay? Otnaning tub yangiliklari albatta futbol qirlaridan keladi. Etik sensatsiyasida bu shanba Qozonda bo'ldi. So'nggi dunyo birinchiligida chempion qolgan Germaniya Kunya Koreyaga berilib, uyiga qaytib ketdi. Bugun Qozon Fransiya bilan Argentina o'yinini uzdirdi. Issi minglagan jonatar ham hayistasirlar. Big oshiq ko'ngillar Argentina kishilari ham ular bilan shoqishtirganda tinchroq ham tinagroq fransuzlar Qozonni g'urlatdilar. Yakshanba Rossiya Ispaniya o'yinin ya televizordan ya fanatlar maydonida qorayishaqmiz. Endi Қазір футбол қырларынан Татарстанның иген қырларына көшек. Чемпионат ұзары ұрақлы август келіп тәжетер. Ботнада республика дәрежесінде ауыл қожалығындағы хәл турында сөйлештілер. Лайышта 40 күні кеңешмесі ұзды. Түп яңалық бұ тармақ заман білен бірге атларға тиеш. Хәм бары тек модернизация, яңа технологияларына ғамәлге күрту, хәм фәнни текшірінулер нәтижені гіне арттыра ала. Енді қазір үк ескеге алмашқа келуші технологиялар кіші қызметін кеміті. Ауыл хұжалығы нешек заманға яраклаша. Нияз Рахман. Лойыш қырларын Ильнас Валюлин француз тракторы білен кезде заман техникасы жегіл машинадан кем төгіл, қатта 30 градус істіні де сезмей. Кондиционер ішінде салқын. Француз тракторына немес пішен шапқышы тауғылған онысы да ең соңғы технология. Лекіге пішен шапқыштар білен шалғыштырғанда бұ жер білен көк арасылы тракторшы. Роторы кәсіп тұрайынды, роторыны. Анда кәсіпті пішағалыштырасы ең, сегімет клипайтасы ең. Республика қырларында қазір пішен шауып, сенаж шалалар. Басуда үш күнлеп, қатта сағатлап күйленген автоматика қошылу қызметіне бір мәбірі жеңілейді. Бек жеңілейді біздің үшін. Ауыр техникаларда шап қаған болмады, конечно. Бұдыңыз көресі бұтлай бір. Автомат баштырылған енді. Просто молоко агро хужалығында 2 ел ішінде 70 миллион сомлық яңа техника олалар. Мұнды термодернизация осауының файдасын да көрелі. Элек хужалықта 70-тан артық қызметкер тер түксе, бүгін не бары 23 кіші шулық ішіні башқара. Біз бұлтыр бек кен құлландық 12 лосайдынларына. Біздің оларға ғана ремонтқа 3 миллион артық оша кетті. Біздің мұна бұй яңа техникаға, біздің бұларға кетті арасқот түркі тоғына, техапсұрынына. Онда май фильтр шындарларын алынайынды. Ауыл құжалығы тұрмағында қазір техникығына түгіл әтірлік озығын әзірлеуді күннен күн көмелеші бар. Оның яңа формулары барлыққа келе, мәселен, синажыны мұна шушындай салафан пакетларға түріп салалар, шушындай түкілер де барлыққа келе ғымманылғанда бұ оның сифатын да сақлы қаменде ұзаққа да жете. Нешік дүрес үстерілге қам мұлуыңы шаларға әлігі мүмкіндіктерді 40 күні көргізмесінде тобарға бола еді. Нұрола Хисамаддинов бәрәңгіні дауылап тірнәкілендірі бізді бұ ұңыштың түпсірі. Қарбір сортының өзінің аның максималіне ұражай сорт учасықларда ең бірінші индалы текшірілі. Шушы сорт учасықлардан райан ерубыт итілген сортларыны біздің именно Татарстан көлемінде өстірі аларлық сортларыны біз башта сортировать деп отбираем. Агрономнар бір орында отырмай, Марсел Ахмаджанов күзгі бұдайыны өстіру сірілерін оша, биологияны ішке жигелер. Біз мен мұнда қолландық стимулятор росты, мен көріп тұра, мен мұнда жоғы стимулятор росты, сирия керек. Мұнда стимулятор росты бар, стресс снижайды, засустойшы құлышайды. Ошламалар бәйесі құжалықлардың кісесіне нық сұққанда олмашқа седерал культуралар келерге тиеш. Мәселен, қорабыдайны олыштырғысыз ошлама боларақ құланырға мүмкен де білгішілер. Бойшақта мұна қорабыдай тақтим етелер шол седерал культура боларақ. Чүнкі аның органик мәдері бөліп шығарып, біріншеден жерде болған фосфорына тез өзіштіре тұрған формаға кетірі. Анасың бөлініп шыққан шикерді бәтті егенде, сахар. Ол микрофоларында бактерийлерге өзіне көре бір азық бола. Әлбетті 40 күн отнасында иқтибар өзәгінде техника, мұнда қыр үшілер агрегатлары, тракторлар, комбайнлар паркы тағдым етілі. Шетел техникасына да орын бар, 150 компаниядан оларыны шеттен қорап қына түгіл, қатта үртіп, сынап қорарға да бола. Ол жерлігінде әртірді, ұлтына ұшыларында тұрып ол.
Дәулет ярдәме субсидиялар, отышлы программалар һәм ташламалар. Хөкүмәт мондай мөмкинлек бирмәсә, заманча техниканы безнең хуҗалыклар сатып ала алмас иде. Росагролизинекның Татарстан белән хезмәттәшлек итүе шундый мөмкинлек бирә. Мы с Рустам Нургалиевичем подписали соглашение. Узган елның моенда Рустам Минаханов белән килешү төзелгән иде. Хәзер инде нәтиҗәләр ясап шуны әйтергә мөмкин. Татарстанда барлыгы 3000 ярым техника, 77 000 баш нәселле мал туар, 270 000 хайван тоту урыны төзелде. День поля – это все самые современные технологические решения и в растениеводстве, и животноводстве, и те вопросы, связанные с лабораторным анализом, внесениями. Ауыл хуҗалыгы битарафлыкны кичермей, бары тек яңалык эзләгән хуҗалыклар бер урында утырмаган җитәкчеләр генә технологик прогрессның җимешен татый ала. Бүген моннан башка иртәгесе көннең булмавын безнекеләр дә, чит ил вәкилләре дә яхшы аңлый. Мин инде сезгә монда 3-нче тапкыр киләм. Бу зур эшлекле сөйләшүләр мәйданы һәм монда Татарстанның агросәнәгать революциясын ясаганын күрергә мөмкин. Һәр вакыт яңалыкны күрә белергә кирәк, икертергә тырышырга кирәк. Ә бүтәнчә яшәп булмый. Бүгенгендә үзегез күрәсез, төрле проблемалар бар. Сөт ипи хакларында җирешкәртү буенча алып барабыз. Шулай ук менә ул мәсьәләдә кызыксынучы компаниялар таптык. Шул ук препаратлар ягыннан да шкәртү техникасы ягыннан да. Дистәләгән килешүләр сәгать кебек эшләүче техника һәм инде иртәгесе көнгә өметле караш. Кыр көне әнә шундый максатлар куя. Кыр батыры булу өчен хәзер заман белән бергә атларга кирәк. Вайш районыннан Нияз Рахман, Андрес Интальцев, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Икътисад тармагына да республика предприятиеләре яңалыкка йөз тота. Бу атнада КамАЗ үз эшчәнлеге буенча Рөстәм Миңнеханов һәм Ростех башлыгы Сергей Чемезовка хисап бирде. Монда яңа двигательле кабиналы машина чыгару проекты белән яшиләр. Моннан тыш, Татарстан Ростех оешмасыннан КамАЗның 3% тирәсе акциясен алачак. Республикадагы радиоэлектрон предприятиеләренең кыйммәтле кәгазьләрен алмашкан. Атаның кайбер башка рәсми яңалыклары МММ Плюста. Рөстәм Миңнеханов Таиф компаниялар төркем акционерларының еллык киңәшмәсендә катнашты. Түбән Кама нефтехим, Казан Оргсинтез, ТГК 16 оешмалары кергән җәмгыять тарихында 2017 ел сәнәгать җитештерүе күләме буенча рекордлы булган. Россиядагы һәр өченче өлеш каучук, пластик һәм этиленның яртысы аларда җитештерелә. 593 миллиард сумлык чиста керемнең бер өлеше хәйриячелеккә бүленгән. Социаль чыгымнар 46 миллиард сумнан арткан. Без республика буенча табыш күләмен киметмәдек. Таиф компаниясе зур хезмәт куйды, зур өлеш кертте республика экономикасына һәм аларның эшен без уңай дип күрәбез. Минтимер Шаймиев 40 көнендә катнашты. Игенчелек һәм терлекчелек өлкәсендәге иң заманча технологик алгарышлар белән танышты. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан халкын истәлекле дата белән котлады. 26 июньдә ТАССРның беренче чакырылышы Югары Советы сайлануга 80 ел тулды. Республикада идарә итүнең парламент рәвешен юридик раслау вакыйгасы, автономияның дәүләт хокукы нигезен ныгыту, оештыру бердәмлеген көчәйтү өчен зур әһәмияткә ия булды, искәртә Дәүләт Советы рәисе. Алексей Песошин Шилтер компаниясының директорлар советы рәисе булып сайланды. Еллык утырышта хәбәр ителгәнчә, былтырга бурычлар үтәлгән, кулланучы белән хезмәттәшлек ныгый. Алексей Песошин компания эшчәнлеген һәм хезмәт күрсәтү сыйфатын югары бәяләде. Значительный объем работы по инвестиционной и ремонтной программе. Компания остается в десятке крупнейших электросетевых компаний России. Илсур Метшин Казан шәһәре районнарының идарә компаниялары эшчәнлегенә багышланган йомгаклау утырышларында катнашты. Очрашуда ишек алларын халык белән бергәләп, үзара финанслау аша цикләндерүгә тукталдылар. Бу әле чагыштырмача яңа проект, былтыр Мәскәү һәм Киров районнарында гына да 2, быел 7 йорт янын тәртипкә китерделәр. Күренекле татар ашчысы Юныс Ахмаджанов исән булса, боларны күреп, йыгылып үләр иде, ди аның белән 15 ел эшләгән ашсу осталары. Эш шунда ки, Бауман урамында урнашкан легендар татар ашлары йорты ябылу алдында. Сәбәбе ел ярым элек бүлгенлек сукмагына баскан Татфонбанкның даулы җиле аны очыртып үзе артыннан йөртмәкче. Бу атнада ресторан ябылып һәм ачылырга да өлгерде. Татар милли кухнясы тарихындагы иң билгеле проектларның берсе була. 1969 елда ачыла ДТК. Ризыкларыбызны татарның бренды итеп дөньяга танытқан Юныс Ахмаджанов анда ғүмірінің соңғы күніне қадар эшли. Ни өчен коллективның башка жерге күченеп бинаның яңадан ачылуы хәлне төзәтмәячәк? Айгүл Бәдретдинова. Менә бу йорт минем үземнең туган йортым кебек инде.
Фатима Памәжитова 80-нен тутырып килә инде. Әле дә кызлар кебек татарошлар йортында 37 ел эшләгән. Шуларның 15 елын легендар шеф-повар Юнас Әхмәтҗанов кул астында. Монда иртәдән кичкә кадәр бөтен бауны университеттан студентлар. Беренче этажда әле кафе булган, ризыклары да үз бәясеннән генә сатылганга күрә халык күп йөргән. Икенче катта бүгенге кебек үк ресторан эшләгән. How do you like this food? It was really nice, especially the salads here. It's really amazing. Yeah. Ис киткеч айруча салат бик тәмле ди. Ә менә Мәскәү кунаклары татар ашлары йорты язуын күргәч керергә булдык диләр. Что интересно попробовать. Национальная, конечно. Почувствовать национальный колорит. Ни өчен соң бу атнада легендар бина ишекләренә йозак иләләр? Хуҗасы белән телефоннан элемтәгә кергәч, ул безгә бинаның хуҗалары алышынды. Алар хәзер аренда килешүен яңаша тезеп, 4 тапкырга артыграк түләргә сорый диде. Сумма миллион тире миллион 200. Это в месяц? В год? В месяц. В месяц. В месяц. А раньше сколько было? Раньше было 300 тысяч. Мәсәлә әле дә баягы Татфонбанк белән бәйле. Ул бүлгенлеккә чыккач, бина өчен җаваплы хуҗалар да алышына. Хәзер алар Мәскәүнеке. Йортның кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы карамагына күчкән булуы да ихтимал, дип фаразлый ресторан җитәкчесе. Әлегә аена 500 мең түләргә ризалык биргәннәр, шуңа күрә ресторан вакытлыча эшли. Яңа бина эзлиләр. Анда ремонтын да ясыйсың, бөтен әйберне эшлисең, бер хуҗалар алышына да сиңа әйтә, юк, минем үз кешем бар, килә, барыгыз чыгыгыз да китегез дип, минем үзем белән дә шундый хәл булды. Мин 12 ел бер кафены арендовать итеп тордым. Менә аның аренда хакын күтәрә торалар. Теге аппетит приходит во время еды дип әйтәләр бит инде, әйме? Аяныч, әлбәттә аяныч. Кайсы җиргә барасың, шул инның тәмле ризыкларын ашарга тырышасың. Кызык безгә, без Австралиядән андый ашлар юк, жолда жүр башлаганда әйбәт инде. Турист нәрсәләрне күреп, Кушарифка охшаш, һәм милли культура ашларны ашарга күрергә аларга да интересно була. Татар ашлары йорты шул функцияне үтәде дә 1969 елдан башлап. Шеф-повар милли ризыкларны бөтен дөньяга таныткан шәхес, Ленин ордены иясе Юнус Абый Әхмәтҗанов белән без 80-нче ел Мәскәүдәге Олимпиадада халыкны көненә өчәр тапкыр ашаттык, ди Фатима Памәҗитова. Ресторан шактый гына ремонтлар кичерсә дә, менә шушы камыр цехы бер дә үзгәрешсез калган, нәкъ Юнус Абый эшләгән вакыттагы кебек үк. Менә шушында йөреп ул әзер продукциянең сыйфатын тикшергән, кызларның эшен карап торган, камырның тузы бармы, шикәре бармы? Сез кызлар нәрсә әзерлисез? Без хәзер пешмәк ясыйбыз. Россиядә генә түгел, Германиягә кадәр барып, татар ашлары буенча мастер-класслар күрсәтеп кайталар. Татар ашлары йорты кризисларда кичерә әлбәттә, әмма ул вакытта да ябылу турында сүз булмаган. Каймакларыбыз тора бит инде, ашет алмыйбыз, каймак пәрәмәче уйлап чыгардым мин. Менә ул каймак пәрәмәчен хәзер бөтен җирдә саталар, сметанник дип. Юнус абый булса, монда сразу еглы булар иде мондый хәлләрне күрсә. Бу фаҗига. Ул чакта кешеләр арасында мөнәсәбәт тә башкача була. Юнус Әхмәтҗановның кунакчылыгын һәм мәзәк сүзләрен ресторанның еш кунагы Ренат Харис искә Язучы иптәшләр, без сезнең белән коллегалар. Сез дә азык пешерәсез, менә мин дә азык пешерәм. Сез рухи азык пешерәсез, мин матди азык пешерәм. Юрий Гагарин, Никита Хрущев, Сергей Михалков, Евгений Евтушенко, Бэйла Ахмадуллина ресторанда булган атаклы шәхесләрне санап бетерлек түгел. Аны ябу түгел, музей ясарлык. Хасан Туфан, Нәби Дәүли, алар барысы да тарихи шәхесләр. Һәм алар булган урыннар һич шиксез тарихи әһәмиятле урыннар булып саналырга тиешләр. Әгәр дә без мәдәниятле, культуралы халык икән, без шушы әйберне онытмаска тиешбез. Он поднял ранг искусств. Юнус Әхмәтҗанов милли ризыкларны югары сәнгать дәрәҗәсенә күтәрде. Әлеге йортны ябу мөмкин түгел. Казан бит хәзер туризм үзәге. Ә туризм булган җирдә милли ризыкларсыз булмый. Бу урынга ничектер күнеккән, бөтен кешеләр белә ул урынны. Анда Юнус Әхмәтҗановка багышлаган табличка эленеп тора. Һәм бу тарихи вакыйга, аны берничек тә тарихны икенче иттереп язып булмый. Татарская кулинария – это своеобразная кулинарная мекка. Бу бөтен дөнья татарларының кулинар мәккәсе, әлеге йорт или безнең милли ризыкларын күрсәтүче үзәк. Монда татарның кулинар мирасы гына түгел, бөтен тарихы, холкы, кунакчылыгы ачыла. Юнус абыйның йөзе йылмайып кына Бауман урамыннан узган кешеләргә карап тора. Ресторан күчсә, ул да юкка чыгарма. Үзе булса, мондый хәлне булдырмас иде. Хәзер исә милли кыйммәтләр яисә матди як җиңәрме, билгеле түгел. Татар ашлары йорты үз
урнынан күшсе дә, ябылмаячак дип ышандырды безне ресторан җитәкчесе. Шул ук Бауман урамында урын табылмасмы диләр. Тик монда тагын бер мөһим әйбер бар. Юнис Әхмәтҗанов эшләгән баскычларыннан узган йорт аңа бөтенләй катнашы булмаганда кире кайтмаячак инде. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Татар ашлары йортының язмышы билгесезлікті қалған вақытта бүгін милли яшілер яңа планнар құрып яшы. Олар қазір саясатта да, мәдениетте, іштималы тұрмышта да актив рол үйнеу. Сұңғы вақытта нендегіне милли ясылықтағы проблемы келіп шықмасын, оны яшілер көтеріп ала. Хатта саяси дәрежеге жеткіруге де өз үлішлерін кіртелер. 27-сі яшілер күні өтті. Татарының элитасы деп айтерлік яшілер бар ма? Әлбәттә, бар дип белгечләр. 80-нче еллар ахыры һәм 90-нче еллар башында туган буын, алар бөтенләй башка ди тарихчы Искәндәр Гыләҗев. Алар акыллырак, совет психологиясыннан арынган, дәүләттән генә көтеп ятмаучы буын. Татарның актив яшьләре милләтнең киләчәген нинди итеп күрә? Киләсе репортажда. Менә аның рояле. Күңеле һәр вакыт чиксез моңда һәм шул дулкында ул иҗат итә. Композитор Илмир Низамов иҗатын тулысынча татарларга багышлый һәм миллилек аның төп принцибы. Без булмаса кем аны эшли? Безнең буын минемчә шундый зур миссияне алып бара. Без татар телендә шундый заманча бик сыйфатлы әсәрләр ясамасак, чыгармасак, әлбәттә ул безнең татар телебезне кимите. Илмир Низамов инде беренче ел зур тәкъдим белән чыга татар музыка театрын булдыру. Татар теле иң беренче аның саклана торган юлы ул заманча булырга тиеш һәм заманча иҗатта яңгырырга тиеш. Шундый әһәмиятле тәкъдимнең яш буын вәкилләренең яңгыравы бер дә очраклы түгел. Соңгы елларда татар яшьләр арасында мөстәкыйль эксперименталь рәвештә иҗат итүчеләр яшәйде. Алар тулысынча шәһәр стилендә иҗат итә. Рок, рэп, фолк, мюзик һәм башка жанрларда. Бу Нурбек Батулланың Әлиф биюе. Быел алтын битлек премиясына лаек булды. Аның иҗаты тулысынча яңа новатор санала. Кымда бию бу. Тик креатив татар яшьләренә иҗат итәргә бүген мәйданчык, ягъни айрым бина юк. Беренче активист күптән түгел Казан мэры Илсур Мельшин белән күреште. Ул вакытта аларга иҗат итәргә мәйданчык биреләчәге вәгъдә ителде. Хәзер Татарстанда яшьләр министрлыгы да барлыкка килде. Аның җитәкчесе Дамир Фаттахов татар яшьләре белән актив эшләячәген әйтте. Задача, чтобы сделать национально актуальным, национально современным. Габдулла Тукай бүгенгә кадәр Трисим Этеләм исемле яшьләрнең үзгә бер символы булып кала. Әле 100 ел элек тә ул яшьләр тормышында актив катнашкан һәм аларны уятып, җанландырып җибәрүдә үз өлешен керткән. Һәм бүген яшьләрдә булган гайрәтлелек, милли рух һәм милли бунтарлык әле 20-нче йөз башыннан Тукайдан киләсеме. Бүген татар яшьләр интеллигенциясын тышкы яктан бер ничек тә аермасын, һәм аларны сәнгать кенә берләштермәй, төп идея татарлык. Шуңа да сәясәт, иҗтимагый һәм фәнни тормышта да алар актив. Аеруча татар яшьләре форумы, Калеп яңа буын хәрәкәте, Сәләт оешмасы кебек оешмалар канаты астында. Айрат Файзрахманов, тарих фәннәре кандидаты һәм татар теленең язмышын кайгыртып йөрүчеләрнең берсе. Бүгенге вазгыять яшьләрне кай вакытта сәясәт белән шөгыльләнергә мәҗбүр итә. Булган менә тел буенча законопроект, анда мәктәпләрдә булган вазгыять еш кына чыгышлар ясыйбыз, ниндер безнең хукукларга игътибар итәргә тырышабыз. Заманында татар мәктәпләрендә укыган, гимназияларда укыган, шәһәр гимназияларында белем алган, төрек татар лицейларында белем алган балалар, ниһаят, шушы тормышка адым ясый башлагач, ничек тә булса, шушы безнең милли юнәлешкә ниндидер яңарыш кертерләр дип өметләнгән идем. Һәм менә шул нәрсә күренә башлады алар. 80-нче, 90-нчы еллардагы күтәрелештән соң яшьләрнең берләше бик милли рухта үстеләр. Менә шундый төркем бар, зур гына ул. Һәм ул төркем хәзер үзенә таләп итә төрле хокуклар, шул исәптән милли хокуклардагы. Ләкин шулар белән бер рәттән бөтенләй милли төшмәр булмаган яшьләрдән бик күпләр. Татарлар арасындалар. Безнең буын ул безгә беркем бер нәрсә китереп бирми, шуңа күрә һәрбер кеше аңлый, үз тырышлыгың белән генә нәрсәгәдер ирешеп була. Талантлы режиссер Илгиз Зәйнифны исә киләсе буыннар проблемасы борчый. Бездән, мәсәлән, яшьрекләрне мин әлегә күрмим, аның шунысы бәлки куркынычтадыр. Буынның алышынуы
мөһим бит. Һәр бу телләр буенча законнар белән киләчәктә нәрсә булыр, кызганычка каршы без аны әлегә белә алмыйбыз. Пессимистик фикерләргә урын бар, нәкъшул күзаллаулар алга таба милләтне яңача оештырырга итәрәдә кебек. Бүген татар яшьләре милләтнең киләчәген һәм үзенчә күрә һәм аны тормышка ашырырга әзер. Ул беренче чиратта милли мәктәп шилтәрен булдыру, милли университет, заманча мәдәни үзәкләр, татар телле мәдәни үзәкләр менә безнең яңа мәдәни форматларны тарата торган, татар телендә эшли торган үзәкләр өреш беренче чиратта эре шәһәрләрдә. Тарих кабатлана диләр. Безнең тарихта милләт өчен иң кыен чорда яшьләрнең активлашканы була. Алар туган телгә игътибарны көчәйтә, милли тәрбиягә өстенлек бирә, үз мәдәниятебезне алга сөрә, әмма һәммәсендә яңача карашны үзәккә куя. Айзар Шаймарданов, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа ғасыр каналы. Милли кадрлар әзерләү буенча президент куйган бурыч бар. Ул бу хакта еллык юламасында әйткән иде. Бу атнада билгеле булганча, әлеге бурычны гамәлгә ашыру өчен эшче төркем төзелгән. Ике вице-премьер җитәкчелегендә. Хәзер кайсы өлкәгә нинди белгечлек буенча татар телле кадрлар кирәклеген ачыклыйлар. Милли уку йорты буенча эш бара диде бу атнада мәгариф министры Рафис Бурханов. Ел 1 сентябрьдан үзебезнең яңа милли нәрсә дип аталар инде ансын уставны регистрировать исеме шунда булыр. Әлбәттә безнең эш исемнәре бар. Анда журналистлар да булачак, педагоглар да булачак, анда мәдәният эшчеләре дә булачак. Һәм инде менә бу 1369 укытучының яңадан укыту турында әле генә сорауга җавап биргән идем, алар да бәлки күбесе яңадан кире кайтачак. Милли үзаңны ничек тәрбияләргә, телне тирәнрәк итеп кайда өйрәтергә, аеруча җәйге чорда. Илнең 11 төбәгендәге әти-әниләр бу мәсьәләне гап-гади юл белән чишә, балаларын Актанышка җибәрәләр. Монда аларның ял лагере ачылды. Республиканың иң саф татар районы бу. Монда туган телдә генә сөйләшәләр. Төбәк-ара смена татар балаларын гына түгел, бүтән милләт вәкилләрен дә туплыйлар. Ниләр белән кызыксындыралар? Ләйсән Сабирова күреп кайтты. Барлык татар халкы, туган ягыгызга кайтыгыз. Кайта алмаса килә ала, бу артистларның күбесе инде берничә ел рәттән Актаныштагы лагерда ял итүчеләр. Акбуйлары илнең 11 төбәгеннән 160 баланы 3 атнага үзенә сыендырачак. Бүләк аланы районның Грывлыгы сәләтле балалар өчен интернат гимназиясе базасында ачыла. Ул Татарстанның иң уңышлы эшләүче мәктәпләренең берсе. 2011 елда эшли башлаган белем йортында эзлексез рәвештә милли тәрбия бирелә. Актаныш җире гомумән татар халкына танылган исемнәр бүләк итте. Әлфия Авзалованы әйтүдә җитә. Төмән кызлары аның җырларын ярата. Җырлап үзләрендәге конкурсларда урын алып монда эләгәләр. Монда үзенең татарлыгын күрсәтергә булачак. Һәм без дуслар белән татар телендә аралашабыз. Шуның өчен мин бу алаңга икенче тапкыр киләм. Регионнан килгән балаларның теләкләрен истә тотып инде татар телен өйрәнү буенча күбрәк түгәрәкләр үтә. Шулай ук татар тарихы, Татарстан тарихы, милләт, гореф-гадәтләре. Чите яшәүче татарлар мәркәзебезгә йөз тота. Казан белән Актаныш арасы 400 км. Районның башкаладан ерак булуы монда милли мәсьәләләрнең әһәмиятен киметми, бәлки киресенчә көчәйтә генә. Татарстанда барыш куелды. Инде Актанышта бүген 99% татарлар яши икән, 100% белән татар мохит икән. Аннан үзебез тарихи миссия буларак без аны күрәбез. Регионда күпме безнең татар милләте яши, аның бит 3-тән 1 генә республикада яши. Ә күпме әтисе-әнисе татар булып та баласы татар белмәгән һәм баласына татар сүзен, татар авазын ишеттергә теләүче күпме семьялар бар Россия буенча гына. Магнитогорскдан Айгизә дә шушы дулкында инде ничәнче ел яши. Мин монда 3-нче ел инде һәм миңа бөтен әйбер монда ашый. Бездә иң яхшы вожатыйлар. Бу елны үзем белән ике классташны алып килдем. Аларга да һәр бик тә ашый бу смена. Милли әмма тәртип барлык лагерьлардагы кебек. Зарядка, иртәнге аш, дәресләр, төшке йокы, спорт. Туп тибеше бу егет Саратовтан. Әле яңа гына килүенә карамастан бар да дус. Мөгаллимнәргә дә якын күреп эндәшә. Татарчадан апа укыта безне, яхшы укыта.
Тілләр білген, иллер гизгенде халық оланда инглиз тілінде тирентен укыталар, әмі ғалимы Африкаға дәр Африкадан келген. Хорошо получается, они все знают, но просто там... Барсы да инглиз тілін яхшы білі, әмі ораларында сөйлешерге ұялған балалар бар. Біз олар білен дәрісілерді ұялмасқа иркенлеп сөйлешерге иренебіз. Оралашу гіл инглиз тілінде бара. Майкл өзі рус тілін бік яхшы аңламай. Шыңа көре, біздің де енді англискені жеткерге керек болшы. Әлігі Джордас қай Майкл үшін жүрлі мұхит ятырақ болса да, дәрісілерден бұшаған арада олар татар келерін тіңлі қай милли ойынларыны қорай. Оларыны қар кеші үштіралар. Сабантуй, татар егіті, татар қызы конкурслары. Октаныш районынан Лейсен Сабир, Вильшат Аюбов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Әмсоңғысы отына қодақлары Данил Сафаровтан. Чемпионатның ең қызу шырына кірдік. Нендегіне иллер йоқ, нендегіне қауымнер. Сыр түгіл, Корея кішілері бізнің үшін барысы да бір өкезілікі бі көріне. Мұны файдаланып, жиылманың тренері бір хайля ойлап тапқан. Күндәшілерін бұтар үшін ол ойыншыларының номерларын алыштырып бітірген. Міне шыннан айыр сен, Кореяның бір футболшысын екіншісіннен. Зухра, Лейла, Зуфия, Гүлчетай. Гүлчетай! Эритрея ең ярлы иллерінің бірсі. Шулайда әлігі Африка дәулетінің өз футбол жиылмасы бар екен. Хәтті форма тігерге де ақша тапқанлар. Тек біргіне проблемалары бар. Шетел турнирларына шыққан сайын біргіне ойыншысы да кері үйге әйләніп қайтмейді. Шетелде саяси сыйыну сұрап қала. Шул рәвішлі Эритрея илі турнир сайын яңа жиылма топларға мәжбүр. Мені за державу обидно. Россия үшін жан атуына давам етебіз. Алда бик жауаплы ойын. Ә біз мұндай қауым, бізнікілер ұтқанда аларны көклерге шиебіз, ұттырсалар түкірік шәшіп тәнқитлейбіз. Тек шынсына шатланық, біздің жиылма қар барған жерінен кері әйләніп қайта. Эритрея футболшылары сыман таралып қалмай. Задержался я здесь. И так большой крюк дал. Теперь... Уатнаны мәғариф министры Ольга Васильева қызықлы фикір айтты. Біздің елде бірдәм дәулет имтиханының түгел стандартлары бар, ә оқыту программасының йоқ дейді. Бұ ең зур парадокс дейді министр. Міне сіңа, ескі ауыздан яңа сөз. Балалар енді 10 ел егі тапшыра, 10 елдан соң есен мұқыдағы. Шушы күннерде оқу йортларында шығарылыш кешелері гүрләп узды. Уралда орнашқан Сиров шәһәрінде исә бір мешке бәйрәм балына бір қашық дегет тә түшкән. Иң болдықлы оқушыларға қолларын қысып, тантаналы рәуіште Украина гербі һәм әләмі түшкән грамоталар тұттырғаннар. Сиров шәһәре Украинаға қосылған деп ойлай көрмәгіз, барысы да хата арқасында. Класс жетекшісі грамоталарны кибеткә барып алмаған, ә интернеттан ғына суырткан. Что же это такое получается? Ходишь-ходишь в школу, а потом бац! Хәзер тауыш зурға кеткәш, оқушыларға грамоталарны кире алып келергә қошқаннар. Интернетта Россияны кін тапқаннар көрәсің. Шулай итеп, шығарылыш кешесендә оқытушылар оқушыларға соңғы сабақларын берген, хаталарны тикшерә білу сабағын. А мы, между прочим, с вас пример берем. Учимся у вас. Нет, конечно, буквально во всем пример с меня брать пока еще нельзя. Нет, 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 нет. Мы брали, берем и будем брать. Бүгінгі шулар яңа атнаның түп хабарларын оларының нәрсе аңлатуын һәм нәрсеге китеруін келесі шимбәдә ашықларбыз. Исән имин булыгыз.